Хәерле сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Зәңгәр экраннарда чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Карабаш авылында яшәүче тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез Жизнәм Раил Хөсәен улы Ризвановны 70 яшьлек олы юбилее белән кайнар котлыйбыз дип башланып китә студиябызга килгән тәүге котлау хаты. Безнең әти Карабаш авылында абруйлы Нурлыхидә һәм Хөсәен Ризвановлар гаиләсендә төпчек бала булып дөньяга килә. 9 яшьлек чагында якыныбыз әтисез кала. Мәктәпне тәмамлагач һөнәри лицейда шофер һөнәрен үзләштерә. Күп еллар буе сельхозхимия оешмасында шофер булып хезмәт сала. Арытаба инде Мир ширкәтендә хезмәтен дәвам итә. Һәм инде лаеклы ялга чыкканчы Карабаш урта мәктәбенең котельныйында эшли. Әниебез Рәшидә Шайдулла кызы белән 40 елдан артык бергә тату гомер итеп, безне 3 баласын тәрбияләп үстерделәр. Без балалары хәзер барыбыз да узаллы тормыш көтәбез. Улы Ринат Себер якларында эшли. Улы Рөстәм белән ук кызы Гүзәл укытучы булып хезмәт итәләр. Безнең әти 6 оныгына яраткан карт әти. Кадерле әтиебез. Гомер юлын якты илге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине күркәм юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа әти. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырыштык. Син әти безнең өчен һәр чак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух шишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә киләсең. Балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та, таләпчән дә була белдең. Әти, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең. Туган нигезгә кайтканда кучак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Әти, син балаларыбызга да ягымлы карт әти. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып озак гомер итегез. Алдагы көннәреңдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сиңа әти. Сиңа җәйге кояш нурыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Алдагы көннәрең бары тик шатлыкларда гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул. Безне сөендереп, озын-озак яшә. Сиңа рәхмәт сүзен әтиебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердегез безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Рәхмәт әти, мең-мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, кайгы, хәсрәт күрмә. Ходай олыласын үзеңне. Ашлар тәмле әни кулы белән, йортлар ямьле әти тыны белән. Йортыбызның утын сүндермичә, яшәгезсез кайгылар күрмичә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рәшидә, улларың Ринат, Рөстәм, кызың Гүзәл, киленнәрең Ирина, Эльвина, кияүең Руслан, кайын сеңлең Рәсимә, оныкларың Айдар, Регина, Рамазан, Аделина, Радмир һәм Риана. Хөрмәтле юбилярыбыз, 70 яшегез мөбарәк булсын. Алдагы гомерегездә озын һәм бүгенгедәй бәхетле булып, дөньяның матурлыгын һәм ямен туеп яшәргә язсын сезгә. Яңгыраячак җыр сезгә багышлана. Хөрмәтле Раил Хөсәен улы. Кеше
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшәбезне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз